Мин Радик. Сезне Азнакай аланы белән таныштырасым килә. Киттек. Bu Салет Азнакай. Bu Салет Азнакай. Наилабый. Сезгә бер сорау бар иде. Әйе. Сезгә Салет Азнакай аланы шуймы? Әлбәттә шей, чөнки бит инде Салет Азнакай аланы ул бит кеше аланнар арасында. Шәп! Алда гел, хей, монда рәхәт шуды бел, хей, алда гел, хей, монда рәхәт шуды бел, хей! Һәм инде Азнакай ул минем өчен дәртме, көч уята минем өчен дәйме? Ничек торы? Шәп! Алда гел, хей, монда рәхәт шуды бел, хей, алда гел, хей, монда рәхәт шуды бел, хей! Һәм гомумән Салет Азнакай аланы миңа бик тә ошый. Наилабый, соңгы сорау. Әйе. Кайф ничек? Син нәрсә издевайчысың? Bu Салет Азнакай. Без аланда күл бар. Һәм бу күлдә көймә белән йөзеп була. Шулай ук бу көймәне икенче яктан да кулланып була. Күтәвайлар, күтәзәйләр, суларында йөз алмый. Hey! Bu Салет Азнакай. Сигез дөньяда, сигез төскүр. Bu Салет Азнакай. Исәнмесез? Мин Наил абый. Һәм инде безнең Салет Азнакай аланында балаларыбыз көне төне буе спорт белән шөгыльләнәләр. Әйдә, нәрсә? Шәп кайфмы? Шәпме? Давай, шулай сикер, әйдә. Bu Салет Азнакай. Без чиңгәне үзебезчә уйныйбыз. Вынесите черный ящик. Угадайте, чей полдник? Bu Салет Азнакай. Ә менә монда Азнакай аланы урман кычагында футбол уйный. Димәк, егетләр, хәзер бүленәбез ике команда һәм футбол уйныйбыз, әймәгез. Күпме җиләкләр, үзе эре. Һәм инде менә андары бүленгәч, моторлар разминка ясап, Bu Салет Азнакай. Менә шундый ул Салет Азнакай. Күрешербез биләрдә. Bu Салет Азнакай.